Кырым мәчетләрендә 1944 елгы Кырым татар сөргün корбаннары хөрмәтенә җомга намазлары укылды. 200 меңнән артык Кырым татарының сөрелүенә 18 майда 70 ел тула. Совет диктаторы Йосиф Сталин кушуы белән Үзәк Азиягә һәм башка урыннарга мал вагоннарында озатылган Кырым татарлары ул урыннарга барып та җитә алмыйча меңәрләп үлә. Кырым татарлар туган җирләренә 1980 еллар ахырында гына кайта башлый. Казанда 2нче Бөтендөнья татар хатын-кызлары форумы ачылды. Чараны оештыручы Татар конгрессы һәм Ак калфак хатын-кызлар оешмасы белдерүенчә, җыенга 400дән артык кунакның килүе расланган. Аларның 90ннан артыгы чит илләрдән, 200ләп кеше Русия төбәкләреннән һәм 100дән артык кунак Татарстанның үзеннән. Русиянең Киров шәһәрендә яшәүчеләр үзләре яшәгән йортлардан мәҗбүри чыгарылу мөмкинлегенә протест белдерде. Алар 1990 елларда хусусилаштырылган тулай торакта яши. Бу йортның хуҗалары хәзер анда яшәүчеләрне чыгарып, аны сатарга тели. Анда яшәүчеләр исә бинаның кире шәһәр милки итеп үзгәртүне таләп итә. Русиянең Байконурдан очырылган ракетасы казага дучар булып, Казакстан өстенә төшкәннән соң активистлар башкала Астанадагы галәм идарәсе янына җыелып протест белдерде. 1 елга да тулмас вакыт эчендә Русиянең инде 2 шундый ракета казага дучар булды. 10 ай элек ракета казасы вакытында тирә-якка агулы ягулык таралды һәм күпләр протест белдереп, тирә-як мөхиткә зыян китергән өчен компенсация түләүне таләп итте. Босниядәге көчле яңгырлар сәбәпле Тузла шәһәренә сил төште. Су басулары нәтиҗәсендә Босниядә 1, Сербиядә 5 кеше һәлак булды. Бу су басулары Балканда соңгы 120 елдагы иң зур су басулар диелә. Пакыстанның Бану шәһәрендә читтән торып шартлатылган бомба 8 кешене, шул исәптән 4 полиция хезмәткәрен яралады. Полиция әйтүенчә, бомба урамда калдырылган, бер мотоциклга куелган булган һәм полиция аны тикшергә дип килгәч шартлатылган.